Башкортостанда канатлан мәгариф форумы үтте. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсүмә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкортстан Республика мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Галиева. Әлфия Закировна, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай дип, канатлан мәгариф форумы республикалау 2019 елдан алып оештырыла һәм бына ошо вакыт исендә нинди үзгәрештәр булды безнең мәгариф системаһында? Мәктәптә белем бирү оешмалары өчен 7нче тапкыр быел канатлан форумы үткәрелә. Был Ради Фарит улы Хабиров безнең республикага килүе белән мәктәп өлкәһендә балаларга һәм беренче сираттан уларның җитәкчеләренә, мәктәп директорлары өчен форум үткәрү кирәклеге турында әйтелде. Һәм был форумда без күбенчә безнең мәктәпләр гомумән һаны 1200-дән ашу, шуларның күбеһе ошо форум аша үтеп, был форумдарда ел һайын үзләренең канатланып дип әйтсәк тә була, сыгып ел буена ул ошо календарь елда үзләренең ошо идеяларды мәктәп дөньяга ашыра, тормышка ашыра һәм елдан ел был форум төрле темаларга багышлана һәм быелгы форум тәрбияви мәсьәләләргә кагылды һәм уны тәрбияви мәсьәләләрне төрле яктан асырга тырыштык һәм 11 майдансык булды быелгы форумда. Был форум 2 көн буена барды. Беренче көндә 5 майдансык булса, 6 майдансык 11-дә, 11 көне 11 апрельдә булды һәм форумның төп идеяһы был педагогик идеялар мәгънәләрдән гамәлгә дип аталды безнең форум. Һәм ошо һораулар буенча мәгариф өлкәһе җитәкчеләре, район һәм кала мәгариф буенча җитәкчеләр, муниципаль берәмлекләрнең һәм район кала хакимиятләренең урынбасарлары мәгариф өлкәһен караган, уны җитәкләгән җитәкчеләр булды һәм иң беренче сиратта мәгариф җитәкчеләре мәктәп директорлары булды быелда. Һәм исләбез 2019 елда беренче тапкыр полилингваль мәктәп дигән төшенчә индерелгән. Беренче тапкыр 2019 елда беренче тапкыр үткәрелгән форумда уның төп идеяһы, төп карары булып торды. Был беренченнән без 5 көнлек укуга күчтек безнең мәктәптә, республика мәктәпләре, икенчедән полилингваль мәктәпләр республикала булдырылды һәм шул ук елда 19 елда узгарылган беренче башкорт теле һәм әдәбияты форум башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының съездында ошо полилингваль мәктәпләр турында ныгытып куелды дип әйтәк. Ошо идея һәм 19 елдан бирле безнең республикада 9 полилингваль мәктәп эшләп килә. Быел да 3 мәктәп асырга янабыз. Һәм тагын карарларга килгәндә, ошо еллар исендә 6-7 ел исендә безнең мәктәпләрдә балаларның хәвефсезлегенә каралган, балаларның һаулыгына каралган күп саралар үткәрелә. Был безнең стоматологик кабинеттар мәктәпләрдә булдырылды. Уларның һаны 110. Ошо здоровый улыбка, сәламәт елмаю модулында каралган 110 стоматологик кабинет асылды мәктәпләрдә һәм ул стоматологик кабинеттар яңыртылып, үзләренең брендбуктары бар һәм был кабинеттарда безнең укучылар гына түгел, укытучылар да үзләренең сәламәтлеген, стоматологик сәламәтлеген ныгыта ала. Һәм әйтеп киткәндә, был елдан ел ошо форум безнең мәктәптең төрле як тормышына багышлана һәм төрле яктан мәктәп тормышын үзгәртеп, яңыртуга багышланган форумдар. Бuna телгә алып киттегез 5 көнлек укыту тәртибенә күсә полилингваль мәктәпләр. Улар барыгы 2019 елда безнең өчен бик ятмак тоелайны. Мисегендә милли мәктәпләрдә 5 көнлек укытуга күсә туган телдәр укытуга камасмы дигән һәм полилингваль укыту касан күсербез. Һөзүмтәле булдымы бу эштә? Мин әйтеп үтернем, безнең был полилингваль мәктәпләр бүгенге көндә бик сифатлы эшләп киләләр. Уларды безнең Башкортстан Республикасының мәктәпләре дип әйтәләр. Чөнки Ради Фарит улы безнең
республика башлыгы ошо мәктәптәрдә инглиз теле һәм башка сит телдәр аша безнең туган телдәрне үстерүгә, шул ата-әсәләрне кызыксындыруга багышланган һәм безнең республикала бүгенге көндә полилингваль мәктәптәр төрле телдәрдә, Башкортстан Республиканың халыкларының төрле телдәрендә лә полилингваль мәктәптәр бар. Был Нефтекама калаһында татар телендә укыткан полилингваль мәктәп булһа, Мишкә касабаһында марый телендә укыткан полилингваль мәктәп бар һәм әйтеп китәйек, быел без планлаштырабыз Яңа Тәтешле авылында удмурт телендә укыткан полилингваль мәктәп асырга. Һәм калган полилингваль мәктәптәр, эшләп килгән полилингваль мәктәптәр безнең башкорт телендә һәм инглиз һәм рус телендә укыту алып барыла. Был мәктәптәр Өфе калаһында 2 полилингваль мәктәп, Стәрлетамак калаһында 23 ханлы, Учалы калаһында һәм Хайбула районында асылды бит инде Акъяр авылында, һәм әйтеп китергә кирәк, был Сибай калаһында безнең 3 ханлы республика полилингваль мәктәбе. Был мәктәптәр бүгенге көндә балаларга сифатлы белем бирә һәм туган телдән дә айырмай, бу балалар сыгарылыш класс укучылары дөйем белем, дөйем имтиханды яхшы бирә һәм төрле телдәрдә аралашып тәрбия ала һәм тагын әйтеп үтәргә кирәк, ошо көндәрдә 10-11 апрельдә Казан калаһында бөтә Рәсәй полилингваль укытуга багышланган форум булды. Без онда ла булып кайттык һәм был форумда федераль туган телләрне үстерү федераль институты безнең идеяларга, безнең тәҗрибәгә таянып, ошо эш группаһы оештырды һәм ошо федераль институттың группаһында без торабыз һәм безнең әйтеп китергә кирәк, безнең республикала полилингваль мәктәпләрне үстерүгә һәм уның концепциясе булдырылды. Беренче булып бөтә Рәсәйдә һәм беренче генә түгел, безнең 20нче елда был Башкортстан Республика хөкүмәте менән карары менән расланды был концепция һәм ошо концепцияга ярашлы хәзер Рәсәй кимәлендә лә концепция өстендә эш алып барыла гына әле. Менә шул группала без эш группаһында кердек һәм үзебезнең идеяларны, үзебезнең опыт, тәҗрибәне Казан калаһында ла yetkirdik һәм ул турында ла без һөйләнек, төп спикерлар булып тордык. Әйткәндә, тәрбия юнәлешендә Башкортстан педагогтарының эше игътибарга лаек дип әйтергә мөмкин. Нинди тәҗрибәләрдә без әлеге вакытта бына Рәсәй кимәлендә башка педагогтарга тәкъдим итә алабыз? Без менә ошо безнең канатлан форумына килгәндә, безнең бuna 2 майдансыкта миңа сыгыш яһарга туры килде һәм был майдансыктар 2 мәктәптең 2 як тормышына менә ул 2 як тегендә була, әмма ләкин бер төп идея бу тәрбия, балаларга тәрбия бирү, был беренченнән был патриотик яктан, рухи яктан баету балаларны һәм үстерү, безнең туган якка, туган илгә һөю һәм был Шаймуратов классларына багышланды. 10 апрельдә үткән майдансык патриотик тәрбиягә. Инде 11-дә безнең 2 майдансык булды. Был майдансыктар бере китап уку, балалар нинди китаптар укый, гомумән укыйдармалар китаптарды һәм был китаптарды нисек балаларга кызык итеп, уларга нинди китаптар тәкъдим итәргә һәм безнең был майдансыкта Рәсәйдән килгән издательстволар булды һәм безнең үзебезнең китап нәшрияты ла булды һәм ул Мустай Кәрим дип атала иде безнең был аудитория һәм Мустай Кәримдең безнең бөек шагыйрыбыз, ул укытучыга үзенең карашы, ул турында безнең мәктәпләрнең җитәкчеләре һәм район кимәлендәге җитәкчеләр ошо тема буенча китап уку турында булды. Инде 2нче майдансыкка килгәндә, был майдансык безнең балаларга рухи тәрбия бирү турында һәм был майдансык Марьям Буракаева исемен йөртте һәм без беләбез, бүгенге көндә Марьям Буракаева үзенең педагогик идея итеп балаларны
рухи яктан нисек үстерү, нисек гореф гадәтләрдә безнең бөек эпосыбыз Урал Батыр эпосының онда ниндәй кыйммәттәр яткан һәм шул кыйммәттәрне балаларга алып барып yetkерү турында монда безнең мәктәпләрдә булдырылган тәрбия буенча советниктар, директор кәңәшчеләренә ошо идеяларны безнең филология фәннәре докторы Сәсәниябез Розалия Әсфәндияр кызы Солтангариева үзенең сыгышы менән һәм үзенең шуны күрһәтте һәм балаларга һәм ошо тәрбиячеләргә балаларның күңеленә, рухи күңеленә нисек керергә, нисек уларны бүгенге көндә ошо гореф гадәтләрдә лә башка ошо эпос нигезендә лә нисек уларны тәрбияләргә була, шул турыда безнең ошо майдансык булды. Үҙегеҙ әйттегеҙ, мәғариф форумы ул һәр ваҡыт ҡанатландырыусы уҡытыусыларҙы һәм ғөмүмән мәғариф системаһында эшләгән һәр кемде ҡанатландырыусы форум тип. Ниндәй фекерҙәр еткерҙе үҙҙәре уҡытыусылар? Сөнки йылда был форумды республика башлығы үҙе килеп күрә һәм педагогтар менән пленар ултырышта әңгәмәләшә. Ниндәй фекерҙәр әйтелде? Быйыл да пленар өлөш бик көсөргәнешле лә һәм шундай безнең һәрбер майдансыктан сыгыш яһаусы булды. Был һәрбер майдансыкта ниндәй идеялар, ниндәй төп фекерҙәр булган, шуны безнең Башҡортостан Республикаһы башлығына уҡытыусылар һәм етәкселәр, мәғариф өлкәһендәге етәкселәр алып барып еткерергә тырыштылар һәм әйтеп китергә кәрәк, бүген уҡытыусыларға шул ҡанатланыу өсөн дә төрлө яҡтан уларҙың үҙҙәренә лә ярҙам кәрәк. Был турала әйтелде. Сөнки уҡытыусы бүгенге көндә ул белем биреү генә түгел, балалар менән балаларҙы тәрбиәләү һәм уларҙың төрлө яҡтан балаларға безнең информацион яҡтан, телефон, ошо социаль селтәрҙәрҙән төрлө ҡурҡыныстар да янап тора бит инде, хәүефтәр ҙә бар. Шул турала әйтеп үттеләр һәм уҡытыусыларға ял итеү тураһында, уларҙы психологик яҡтан нисек уларға ярҙам, ниндәй ярҙам кәрәк, шул турала Радиф Айтовичка әйтеп үттеләр һәм был яҡтан әйткәндә инде уҡытыусыларға санаторий ял итеү тураһында шул яҡтан да Радиф Айтулы уҡытыусыларға ярҙам ҡулын һуҙасаҡбыҙ дип үҙенең ҡарарын әйтте. Һәм әйтеп китергә кәрәк, беҙҙең мәктәптәрҙә балалар араһында үҙҙәрен лидерҙар итеп тойған балалар аша улар менән бергә нисек уларҙың ошо лидер сифаттарын үҫтереү һәм уларҙы нисек яҡшы яҡҡа йәлеп итеп һәм бөтә балалар менән нисек эшләргә, шул турала ла әйтеүҙәр булды. Һәм тағын ҡыҫҡаһы төрлө яҡлы фекер алышыу булған һәм ысынлап та мәғариф хеҙмәткәрҙәрен, педагогтарҙы, уҡытыусыларҙы ҡанатландырырлыҡ мәғариф форумы булған тигән шанстабыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Әлфиә Закировна, фекерҙәрегеҙ менән уртаҡлашҡанығыҙға. Хөрмәтле тамашасылар, мәғариф форумының йомғаҡтары тураһында беҙ Башҡортостан Республикаһы мәғариф һәм фән министры урынбаҫары Әлфиә Ғәлиева һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.